Тапшыруыбызны дәвам итеп, алдагы кытлау сәламебезне без Иске Кулатка районы Иске Мастак авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Хабиева Гөлмәрьям Фәгим кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны тормыш иптәше Наил Рәшитович, әтисе Фәхим Зарифович, улы Ринат, килене Эльнара, кызы Алсу, кияве Марат, абысы Газинур Фәгимович, тормыш иптәше Әлфия Әнвәровна, кыдасы Ринат Абдулхакович, кыдагысы Гөлнара Шәүкәтовна, апалары, күршеләре һәм барча туганнары, Ямалетдиновлар, Иксановлар, Сенжаповлар, Хабибуллиннар, Аббасовлар, Мухаммедовлар кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 50 ел элек безнең кадерле кешебез күрше Яңа Мастак авылында якты дөньяга аваз сала. Кояштай ягымлы, айдай сылу булган кызны 1992 елда күрше Иске Мастак авылыннан гомерлеккә яр итеп кияүгә алып кайттым. 30 елдан артык без бер сүздән булып кулга-кул тотынып матур атлап киләбез. Мәхәббәт җимешебез булып башлап, ул миңа улым Ринатны, аннары сөекле кызым Алсуны бүләк итте. Авырлыклары аз булмады бу тормышта, әмма кадерлемнең сабыр итеп түзә белүе аркасында без барын да җиңеп чыктык. Бүгенгесе көндә татлым кибеттә эшләп килә. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гөл чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа вакытында пешкән ашым, ары өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнендә ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа? Гомерлеккә ярым булдың, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әйтерсең лә кичә генә күрешкәндәй яшниек. Матур күңелләнебез, кояштай һәм айдай балкып безгә нур сибүчебез. Йөрәктән чыккан иң җылы теләкләребезне кабул итеп алсаң иде. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Әниебез безнең чын хатын-кыз, ул бар якка да уңган. Аш, су дисеңме, өйдә җылылык, матурлык булдыру дисеңме, барысы да хәленнән килә. Без бөтен яктан да анардан тик үрнәк алып яшибез. Ул гомердә дә әрнүле, әшәке сүзләр әйтми, килене, кияве белән дә бик тату яшәп килә. Раббым үзе аңа бу тормышы өчен ике дөнья бәхет сәгадәте насыплар кылсын. Мин җәйләргә тиңлем синә, әнкәй, шундый җылы синең кочагың. Яшә әле син әнием алда сүндермичә гаилә учагын. Ак яулыклы, ак күлмәкле әниебез, күңелең синең изге теләктә. Рәнҗетмәдең беркемне дә, әнкәй, син һәр вакыт безнең йөрәктә. Даладай күңелең, кояштай йөрәгең, күпме наз, җылылык бөркелә. Барысын кичереп, көч биреп яшәүче изге җан әни син бер генә. Без бәхетле, әнкәй, син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа, бүген туган көнең булганда. Кадерле Гөлмәрьям Фәгимовна, Иске Мастак, Ульяновск, Усть-Кулатка, Татар Шумалактан килгән якыннарыгызның матур теләкләре өчен башсын. Аларның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Бәхетле булыгыз.
çektirmez. Enigine mididir sağlar yaklar, namusuma tablar düşürmez. Enigine barı, enigine vəqdələrgə doğru qalatır sözündə. Enigine şul enigine şın dost ihtiyaç bu jür yüzünde. Enigine barı, enigine vəqdələrgə doğru qalatır sözündə. Enigine şul enigine şın dost ihtiyaç bu jür yüzünde. Aziz bulup qalla ömürge, Әни мені йөрәгіне дә йөрткән кебек, Йөртәм аны күңел түремдә. Әни генә бары, әни генә вәгъдәләргә тугры калгандыр сүзендә. Әни генә шул әни генә шын дус иптәш бу җир йөзендә. Әни генә бары, әни генә вәгъдәләргә тугры калгандыр сүзендә. Әни генә шул әни генә шын дус иптәш бу җир йөзендә. Әни генә шул әни генә шын дус иптәш бу җир йөзендә. Yıllarını üstesin 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli Ömrünün yarıtısın ötkensin Alğan ömründe tiksin ah Xudayım Bəxtli yıllarını üstesin